4-нче бала булып туганмын, әниләр мине торсын дип тә карамаган. Әни уракка киткән вакытта мин тау башына җиткәнче синең акырган тавышың ишетелеп торадыр иде. Шуннан кайттым да Гафа абыстайга күтәреп кердем ди. Бу кайчан үлә икән дип әйтеп ди. Юк, син моны кайчан үлә дип әйтеп алып кергәнсең дә, ул әле үлми шул тиз генә. Моның гомере бар дигән. Шуннан алып чыгып, шуннан соң юып, әйбәтләп карый башлаган. Шуннан соң мин 7 ел бизгәк белән авыртканмын. Пич башында дир-дир калтырап утыр, ятадыр ем, әни кайтты да, ой, морҗа башына ут капкан, атаң да өйдә юк ич, диде. Мин пич башына сикереп тә төштем, хой, әни нишләтик дип әйтүгә булды, диде. Бизгәкне 7 ел авырткан бизгәкне шуның белән битерде. Шуның белән бизгәк бетте. Менә шундай. Тагын нәрсә? Андан соң әни уракка барадыр, 25 сутыйны урып бетермичә чыгармыйлар. Илфир 6 яшьтә, мин 8 яшьтә безне алып барадыр. Без башта әнинең учмаларын җыеп бирдек, аннан соң көлтә бәйләп куйдык, андан сусын утырттык, аннан соң урак белә башладык. Шулай итеп әнигә булышып 25 сутыйны неткәнче кайтып китәдер инде шул 25 сутый торып. Митагавый бригадир, ул